Бисмилла. Әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля расулилләһ. Ахирәт дәресләре без инде җәннәтне тәмамларга тиеш. Иншалла, безнең берничә дәрес калып килә. Һәм э, без сезнең белән узган дәрестә башладык җәннәт әһелләрен сурәтләүне. Һәм без сезнең белән әйттек, җәннәттә кешеләр бөтен яктан да камил булачаклар. Булсынмы ул аның кыяфәте, тәне, булсынмы ул аның холкы, әдәбе, тәрбиясе, чөнки камиллек, совершенство дип әйтәбез, ул әлбәттә кыяфәттә генә булырга тиеш түгел, ул аның үз-үзен тотышында да, аның сөйләгән сүзләре иң матур, иң күркәм булачак, аның характеры иң яхшы булачак. Э, без әйттек инде, 60 терсәк була дидек, шулай бит? Адәм галәйһиссәламгә ошаган дидек һәм э, мәсәлән, дарвинизм әйткәнчә, маймылдан без инде әдәпле, тәрбияле кешегә әйләндек э, дип түгел дин, ә киресенчә, атабыз Адәм, анабыз Хава, алар булдылар камиллек, совершенство, шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әмер бирде фәрештәләргә сәҗдә кылырга атабыз Адәмгә. Шуңа күрә Адәм балалары, Адәм атабыз Адәмгә ошаган булачаклар. Шуңа. Һәм бүген инде менә шушы җәннәттәге нигъмәтләр, җәннәттәге ләззәтләр турында сөйләшә башлыйбыз, иншалла. Ну, бу инде һәрбер дәрес ул үзе бер ни булачак инде. Чөнки без яратабыз бит җәннәт турында. Хәтта э, дингә якын булмаган кешеләр белән дә җәннәт сөйли башласаң, о, шулай хыяллана башлыйлар. Ә җәһәннәм инде ни куркыныч. Хотя җәннәткә керер өчен җәһәннәмне белергә кирәк, куркырга кирәк. Э, һичшиксез Аллаһ Тәгалә үзенең җәннәт бакчаларында иман ияләре өчен безнең күз алдыбызга да килеп китереп бетерә алмаган, безнең хыялыбызга да кереп карамаган зур нигъмәтләр әзерләгән. Ләкин ул нигъмәтләрне без алдан күрә алабызмы? Юк. Юк. Без берәребез күрдекме җәннәтне? Юк. Әлбәттә, сөекле пәйгамбәребездән башка, шулай бит? Шуңа күрә без җәннәтне күрмәдек. Ул безнең өчен нәрсә? Вәгъдә булып килә. Аллаһы Тәгаләнең вәгъдәсе булып килә. Ә, вәгъдә Коръәндә ике төрле килә. Вәгъдә дип килә, без татарда кулланган обещание, һәм вагыйд дип килә. Икесе дә бер тамырдан. Вәгъдә ул Аллаһның вәгъдә иткән нигъмәтләре безгә. Это те блага, дары, э, которые Аллаһ Тәгалә приготовил для нас. Ә вагыйд ул киресенчә җәһәннәм. Аллаһ Тәгалә бит вәгъдә бирде, җәһәннәм газабы була дип кемгәдер. Шулай бит? Шундый-шундый газаплар була дип. Ансы вагыйд дип атала инде. Икесе ике мәгънәне бирә. Җәннәттә дәрәҗә, җәһәннәмдә дәрәкә булган кебек. Бу инде гарәп теленең кайбер ниләре генә, үзенчәлекләре. Димәк, Аллаһ Тәгалә э, безгә җәннәтне бездән яшерде. Әмма безгә вәгъдә итте. Ләкин кешенең холкы, кешенең табигате нинди? Ул күбрәк тәэсирләнә күргән әйберләр белән. Татыган әйберләр белән. То, что он может попробовать, пощупать дигәндәй, почувствовать, шулай бит инде. Кешегә ул якын. Мәсәлән, бу дөньяның нигъмәтләре. Кеше белә ризыкның тәмен. Кеше белә тәмле ризык ул үзе бер ләззәт, шулай бит инде. Кеше белә ул ниндидер йомшак э, түшәкләргә ятып, арганнан соң бигрәк тә мендәрләр, ястыклар, әлбәттә, ул ниндидер ял икәнне күрсәтә. Кеше белә э, матурлык, мәсәлән, матур табигать, агачлар, бакчалар, елгалар, ниндидер, алар матур, шулай бит инде. Ә, бу әйберләр безгә якынрак, чөнки без боларны күрәбез, без боларны ишетәбез, без боларны тоябыз, ашап карыйбыз, ул бусы тәмле икән дибез, аның исен тоябыз, шулай бит инде, хуш исләр, мәсәлән, табигать исләре анда каядыр, э, алмагачлар, ну, кемнең аллергиясе юк инде, шулай бит инде. Җәннәттә аллергия булмый. Әйе, менә шушы әйберләр безгә якын булу сәбәпле, Аллаһы Тәгалә җәннәттә әзерләнгән бик күп нигъмәтләрне дә чагыштыра безгә дөньядагы нигъмәтләр аша. Без күпмедер дәрәҗәдә күзаллау өчен, чтобы мы имели какое-то представление о рае, ә җәннәт ул бөтенләй башка төрле. Ләкин ниндидер шушы безгә якын булган нигъмәтләр белән Аллаһ Тәгалә безгә җәннәтне якынайта. Барыбер кеше хыяллана, барыбер кеше күз аллый, шулай бит инде. Менә бу Аллаһның бер хикмәте безгә. Һәм шундук Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Әйе, җәннәттә дә болар бар ди, ләкин җәннәтнеке ди, дөньяныкы кебек булмый ди. То есть э, превосходство җәннәт нигъмәтләренең, әлбәттә, аны чагыштырып булмый. Һәм Аллаһ Тәгалә һәрвакыт әйтә, дөньядагы ләззәтләр алар бик арзан ди. Это очень дешевые э, не ди, наслаждение ди. Алар бик арзанлы ди. Ә җәннәтнеке менә шулай ди. Җәннәтнеке менә шулай ди. Шуңа күрә бар аятлар алар безгә җәннәттәге шушы нигъмәтләрнең бөек икәнлеген күрсәтә. Мәңгелек икәнен күрсәтә. Бар аятлар алар дөньядагы нигъмәтләр алар бик тиз үтә торган, алар бик кечкенә, бик кечкенә, бик вак икәнен күрсәтә. Ә, менә шулай иттереп Аллаһ Тәгалә безгә аңлата. Мәсәлән, кайбер аятларга килсәк, ә, безнең бүген материал күп, ә, дәресебез бик ни сыймаска мөмкин без. Шуңа күрә мин әз генә алга таба киттем. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ләкинилләзина тақау раббахум" ди, әмма әмма кемнәр Аллаһы Тәгаләгә тәкъва булдылар, Тәкъвалык инде ул күбрәк тәфсирләрдә богобоязненность дип тәрҗемә итә инде. Әйе, те, которые боялись своего Господа дип. Ләкин богобоязненность, Аллаһтан курку дигән сүз тәкъвалык сүзен бирми, не передает смысл. Ни өчен? Чөнки тәкъвалык ул киңрәк. Тәкъвалык ул Аллаһның әмерләрен үтәү, аның тыйганнарыннан тыелу. Ләкин ни өчен курку белән килә? Тәкъвалык ул саклану дигән сүз күбрәк. Менә син Аллаһның әмерләрен үтәмәсәң, аның тыйганнарыннан тыелмасаң, сиңа Аллаһның нәрсәсе килә? Ачуы һәм газабы килә. Беркемнең дә гарантия юк. Шулай бит инде, мин иман китердем дә, все, нормально, Аллаһ мине ачуламый дип. Юк, һәрберебез дә Аллаһтан куркабыз. Менә син Аллаһның ачу һәм газабыннан куркып, койма тотасың, Койма тотасың. Менә бу койма, забор, преграда. Ул тәкъвалык дип атала. Нәрсә бу койма? Син тизрәк Аллаһның әмерен үтисең, тыйганнан тыеласың. Менә бу тәкъвалык дип атала. Шуңа күрә тәкъвалык беренче чиратта фарызларны, ваҗибләрне үтәү, харамнардан тыелу. Кемнәр Раббыларына тәкъва булдылар, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Ләһум җәннәт ди. Аларны бакчалар көтә. Җәннәт бакча дигән сүз. Шулай бит? Җәннәт сады, күплек санда. Аларны ди бакчалар көтә ди. Тәҗри мин тахтихал әнһәр ди. Ул бакчаларның асларыннан челтерәп-челтерәп елгалар агыр ди. Ну, бакча, елга, анда диңгез, океан, күл, ул уже бездә матурлык. Шулай бит инде? Ага, без бит әйтәбез, о, кара бакча, урман, монда күл. Кемдер хыяллана күл буенда йорт салырга, кемдер күл буенда хыялланып утыра, йорт салырга акчасы булмаса да. Шулай бит инде, кемдер диңгез буенда, ул это то, что матурлык, ул безгә күрсәтә, ага, матурлык. Аллаһ Тәгалә әйтә, бакчалар ди. Бакча это что-то такое, значит, монда агачлар, Значит, монда яфраклар, значит, монда җимешләр. Шулай бит инде. Шуңа күрә Аллаһ җәннәтне дә бакча ди. Бакча ди. Бакчалар ди. Аларның асларыннан ага челтерәп елгалар ди. Халидина фиха ди. Алар анда мәңге калырлар ди. Нузуләм мин индилләһ ди. Бу ди аларга Аллаһы Тәгаләнең бүләге булыр ди. Аллаһы Тәгаләнең сыйлавы булыр ди, сые булыр ди, сый. Ва ма индаллаһи хайрун лил әбрар ди. Һәм Аллаһта әзерләнгән ди. Изге бәндәләр өчен күпкә хәерлерәк, хәерлерәк, лучше ди. Димәк, монда сравнительный килә форма, шулаймы? Чагыштыру формасында килә. Нәрсәдән хәерлерәк? То, что у Аллаха приготовлено для благочестивых, лучше ди. Лучше, чем что? А? Без нәрсә аңларга тиеш бу сүздән, бу аяттан? Бу дөньяга карый. Все, что, все наслаждения земные, все земные удовольствия, все земные блага, которыми, которыми они обольщаются, Аллаһ Тәгалә әйтә, белегез ди, Аллаһтагысы яхшырак ди. То, что Аллах там приготовил для благочестивых, не для всех, это намного лучше ди. Шуңа күрә Аллаһ чагыштыра безгә, чагыштыра. Әл-Гыймран 198 булды. Таһа 131. Вәлә тәмуддәннә айнәйкә илә ма мәттәгънә бихи әзваҗан минһум ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, без аларга ди, алар дигән сүз кәферләргә бу дөньяда биргән биргән ни өчен биргән Аллаһ Тәгалә әйтә? Линәфтинәһум фих ди. Аларны алдау өчен ди. Чтобы обольстить их ди, чтобы подвергнуть их искушению ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, без аларга бирдек ди дөнья рәхәтләре ди. Кәферләргә ди, дөнья матурлыклары. Аллаһ Тәгалә бу дөньяда нигъмәтләрне мөэминнәргә генә бирәме? Юк. Кәферләргә дә бирә. Әле списоклап карасаң, кәферләрнең күбрәк, меню зуррак. Шулай бит инде, э, ул бит зинасын да кыла, Алла сакласын. Ул хәмерен дә эчә, башкасын да эшли. Ай, ну, күп аның ниләре җитә инде теге, фантазияләре җитә. Ә бүген рынок зур, шулай бит инде, бигрәк тә бүген. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Аларның ди, шушы без аларны сынау өчен, адаштыру өчен биргән ләззәтләрен, нигъмәтләрен күреп сокланма ди. Сокланма ди, не заглядывайся ди. Уйлама ди, менә о, аларга нәрсә биргән, моны биргән, тегене биргән ди. Нәрсә ди? Аллаһ Тәгалә әйтә, бу ди захратул хаяти дунья ди. Бу ди нинең ди? Это блеск земной жизни ди. Бу теге ялтыравык ди. Менә бала ялтыраган әйбергә кызыга бит инде. Менә без дә шулай инде. Просто безгә үскән саен ялтырау нәрсә әле? Ялтыравыклар үзгәреп тора. Элек ул теге бер көзге кисәгенә ялтыравыкка кызыкса, ниндидер башка бер уенчыкка, ә тормыш барган саен безнең уенчыклар гына үзгәрә инде. А на самом деле без шул ук ялтыравык дөньяга кызыгабыз. Шулай бит? Тыштан ялтырый, эчтән калтырый дигәннәр. Ләкин нәрсә дигән Аллаһ Тәгалә? Ва ризку раббика хайрун ва абка ди. Ләкин Раббыгызның әзерләп куйган ризыгы ди сезгә. Ул нәрсә ди? Хайр ди. Это лучше ди. То, что ваш Господь приготовил ди, удел ди, вам, это лучше ди. Ва абка һәм нәрсә ди? Мәңге ди. Долговечнее ди. Ул үтми, ул бетми. Таха сүрәсе 131. Тагын бик хикмәтле аят. Моның тәфсирен укысагыз да бик яхшы булыр иде. Бу бик нык безне тәрбияли торган аят. Әл-Имран 14-15 аятлар. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Зуйина линнас" ди. Кешеләргә ди бизәлеп күрсәтелде ди. Ягъни, на самом деле без хәзер аятта санап китәчәк безне алдый торган әйберләр на самом деле алар может быть и не такие они красивые. На самом деле. Может быть, в них даже нет вот такого. Имя, ләкин Аллаһ нәрсә ди? Зуйина линнас ди. Приукрашено для людей ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, ул ди матур итеп күрсәтелде ди. Зиннәтләнеп күрсәтелде ди кешеләргә нәрсәләр? Хуббу шахават ди. Любовь к страстям ди. Любовь к удовольствиям ди. Нинди удовольствиеләрне без яратабыз? Нинди э, шахватларны без яратабыз? Шахват инде удовольствие, страсть мәгънәсендә, то, что кешенең нәфесе ята торган әйбер. Ябыша торган әйбер. Иң беренче Аллаһ Тәгалә санап китә. Минән ниса, хатын-кызлардан. Конечно, безнең хатын-кызлар икенче планда була алмыйлар берничек тә. То есть э, ир өчен, ир заты өчен э, иң алдана торган, иң э, иратның акылын югалтыра торган сынау ул хатын-кыз. Әйе. Но это не значит плохо, шулай бит инде теге. Ярый ирләр хатыннарга карасалар, әле вообще ирләр ирләргә карап йөри башладылар. Бу бит уже вообще ниттеләр, ычкына башладылар. Вот, шуңа күрә иң беренче урында любовь к удовольствиям ди. Иң беренче хатын-кызлардан ди. Вәл бәнин балалар ди. Хатын-кызлар ничек әйтергә, сынау түгел дип монда ха беркемгә дә аңлатасы юк. Шулай бит инде. Хатын-кыз ул бик зур сынау. Бик зур сынау. Балалар, балалар сынаумы, фетнәме? Әлбәттә, бик күп кешеләрнең балалар фетнә. Балам, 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 балам дип намаз укымый, балам, балам, балам дип харамга керә. Баласын зур зурайтам дип башканы бат, батыра. Кешегә әйтәсең, нигә син кешене алдыйсың ди. Ә мин кешене алдамасам байымым ди. Ә нигә син байыйсың? Мин балаларны аякка бастыра кирәк ди. Бала, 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 балага алданган. Аның акылы киткән шул бала белән. Шуңа күрә нәрсә? Ул шахват, бала. Вал канатирил мукантарати мина захаби вал фидда ди. Кантар, кантар, э, кантарами накопленными золото и серебра, ди, алтын һәм көмеш. Кемдер алтын күреп ычкына. Ә мин уйлап утырам, менә вот ирләр күбрәк хатын-кыз күреп ычкыналар, ә хатыннар алтын күрсәләр ычкыналар. Вот шулай бит инде. Әй, вот алтын бер караганда сары бер какой-то тимер инде. Әй, ну вот, вот шул сары тимер хәл итә инде бик күп әйберне. Әй, әлхәмдүлилләһ. Шуңа күрә алтын һәм көмешләр ди. Вал хайлил мусаввама. Хайлул мусаввама ул матур атлар ди. Это прекрасные кони ди. Элек-электән кешеләрнең кешеләр өчен ни искушение булган атлар. Мәсәлән, кемнең кем атлар белән алданды? Сөләйман галәйһиссәлам. Шулай бит инде. Сөләйман галәйһиссәлам ул теге алтыннар белән алданмаган. Аның бөтен җирдә алтын булган. Ул алтыннан, чип-чиста алтыннан дворецлар төзегән. Аның белән алданма. Ну вот алдар атлар белән алданган. Шулай бит инде, хәтта э, белми күрми калып нишләгән? Намаз вакыты чыккан, кояш баеган, икенде киткән. Шулай бит инде. Менә шуңа күрә бүген ул атлар урынына килә нәрсәләр? Тимер атлар, 250 коней уже безгә берәү җитми бит инде. Да что 250? 300 коней кирәк безгә, да? Башкасы. Вот, то, то есть, әз генә атлар үзгәрә инде. Ләкин, ләкин барыбер шулай кала. Шулай бит кешенең ә, ниләр Аллаһ Тәгалә дәвам итә. Вәл ән'ам ди, скотина ди, мал тоту, сыер, сарык. Ул теге не обязательно, о, бу сыер нидә икән дип, ул мәсәлән, кемнеңдер мал тота, кемнеңдер ул шуның белән куана. Вәл харф ди, басудагы игеннәр ди. Кемдер шуның белән аның стихиясе ул нәрсәдер үстерә, шулар белән хыялланып беткән. Шулай бит? Менә болар барысы да нәрсә? Болар барысы да безне алдый торган дөньяның зиннәтләре. Это все краса земной жизни. Аллаһ Тәгалә санап китте аларны. Ләкин нәрсә диде Аллаһ Тәгалә? Зәлика матагул хаяти дунья ди. Бу ди дөньяның бик тиз үтеп китә торган нигъмәтләре ди. Бу дөньяның бик тиз үтә торган нигъмәтләре ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни болар шырт үтә дә китә. Барысы дагы. Валлаху индаһу хуснул мааб ди, ләкин Аллаһ ди әзерләп куйган тегендә кайда? Җәннәттә. Хуснул мааб ди, прекрасное возвращение ди. Аллаһ Тәгалә тегендә әзерләде. Ул аны мондагылар белән чагыштырып булмый. Һәм Аллаһ Тәгалә алга таба дәвам итә. Кул аунаббиукум би хайрин мин заликум ди. Мин ди, әйт кешеләргә ди, ә мин сезгә сөйлимме соң ди, моннан хәерлерәк булганын ди. Шушы менә санап киткән хатын-кыз булсынмы, алтын, көмеш, балалар булсынмы, шушы кешеләр алдана торган нигъмәтле дөнья матурлыкларыннан да хәерлерәген сөйлимме ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, әйт ди кешеләргә шулай дип. Лилләзина тақау инда раббихим җәннәт. Раббылары Э, тәкъва булган, Аллаһның әмерләрен үтәгән, тыйганнарыннан тыелган бәндәләр өчен Аллаһ хозурында җәннәт бакчалары әзерләнгән ди. Тәҗри мин тахтихал анһар ди, асларыннан челтерәп елгалар ага ди. Халидина фиха ди, алар анда мәңге калырлар ди. Ва азваҗум мутаххара ди. Аларга ди пак булган, чиста булган хәләл җефетләр әзерләнгән ди. Чөнки җәннәттә беләбез, э, анда хатынсыз ир булмый, ирсез хатын булмый. Анда бөтенесе гаиләле була. Алар чиста, пак, аларга ди хәләл җефетләр әзерләнгән. Ва ридванум мин Аллаһ ди. Һәм Аллаһның ризалыгы әзерләнгән ди. Валлаһу басирун бил гыйбад. Аллаһ ди үзенең бәндәләрен күрүчедер, белүчедер ди. Әл-Имран 14-15. Менә бу булды инде бик хикмәтле аят бу, шушы дөньяның ләззәтләре, нигъмәтләре турында. Әйдәгез хәзер карыйбыз, э, иншалла өлгерсәк, 5 Биш нәрсә бар, э, әйтик инде, биш, э, э, биш нокта дип әйтик инде, биш пункт бар. Менә бу китапта тәкъдим ителә, ничек итеп ахирәт дөньядан хәерлерәк. Менә без бит инде һаман дөнья, дөнья, дөнья безнең, шулай бит, дөнья якын, дөнья рәхәт. Даже менә беләсезме, кешеләргә вагаз сөйләгәндә, Мин игътибар итәм инде, мәсәлән, мәҗлесләргә барабыз бит инде, төрле анда клубларда, ниләрдә гади халык килә инде. Ул, дөресен әйткәндә, без мөселманнарга да шул әле. Менә э, кайвакыт кешене кызыктырырга була бер изге гамәл белән. Менә мәсәлән, син шушы изге гамәлне эшлә. Эшләсәң нәрсә була сиңа? Ике әйбер тәкъдим итәргә була. Предлагается э, два результата, ике нәтиҗә, име изгелек кылсаң. Берсе дөньяныкы, берсе ахирәтнеке. Мәсәлән, син шуны эшләсәң, мәсәлән, Аллаһ юлында садака бирсәң, сиңа нәрсә була? Чаг берне китерергә була дөньяны, мәсәлән, синең шулай, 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 шулай була. Ә икенчесе ахирәтне. Менә мин 100% карыйм кешеләргә тәэсир, реакция кайсыныкы күбрәк? Нәрсә белән кызыктырырга бүген кешене күп тизрәк җиңел? Дөнья. Дөнья, какой җәннәт? Әле бит аңа ерак әле. Әле яшь йөзе бар әле, әле каберләр бар әле, әле кыямәт бар, әле кем анда барып җитә әле, кем аны барып күргән ди, кайбер көфер сүзләр дә әйтәләр. Алла сакласын. Ахирәт ерак. Шайтан шул хәтле алдый безне. Ә дөнья дисәң, о, менә беләсезме, җәмәгать, садака бирсәң, Синең Аллаһ Тәгалә малыңа бәрәкәт бирә. Тураеп утыралар. Шулаймы? Машалла. Менә сиңа Аллаһ Тәгалә шундый ярдәм бирә, сиңа ризык бирә, сиңа Аллаһ Тәгалә гаиләңә ризык бирә. Машалла. Аллаһу акбар. Шул хәтле кеше уяна. Ә җәннәт сөйләсәң, юк. Даже гөнаһ белән куркытканда да, беләсеңме, дөнья белән куркыту безнең халыкны намного не эффективнее, к сожалению, кызганыч. Кызганыч. Менә бу гөнаһны эшләсәң, Мәсәлән, берәүгә әйтәм. Хәзер, хәзер берәр мисал китерим. Мәсәлән, зина. Зина нәрсә ул? Никахсыз, Алла сакласын, э, никахсыз ир белән хатынның бергә булуы, бергә яшәве, бергә йоклавы бу зина. Иң зур гөнаһларның берсе. Җиде кешене хәләк итә торган гөнаһның берсе. Аллаһ Тәгалә вала тақрабу зина диде. Зинага якын да бара күрмәгез диде. Не то что зина кылмагыз димәде. Якын да бара, не приближайтесь диде. Бу гөнаһ бетерә кешене. Моның, э, как обычно, башка гөнаһларның кебек, последствия грехов бар бу дөньяда, бар ахирәттә. Шулай бит инде. Изгелекләрең дә шулай, бәрәкәте бу дөньяда да, ахирәттә дә. Нәкъ шулай. Кешегә әйтсәң, зина кылсаң, җәһәннәмдә сине яндырачаклар, тегеләй болай. А, шулаймыни? Бетте все. Бер кешегә әйтәм, аңламый. Бер кешегә әйтәм, аңламый. Шуннан соң әйтәм, тукта, моны ахирәт белән куркытып булмый. Мин моны дөнья белән куркытам. Әйтәм, әгәр дә син барып кемнеңдер хатыны белән йокласаң, Аллаһы Тәгалә синең хатыныңны чыгарып икенче бер ир белән йоклатачак. Икенче бер ир синең хатының белән обязательно йоклаячак. Ни өчен? Чөнки зина ул кредит. Ә кредитны ничәрә кирәк? Аны түләргә кирәк. Кәмә тәдину түдән. Исламда зур кагыйдә бар. Әҗәткә нәрсә бирсәң, шуны аласың. Беләсеңме, моның чәчләре зурайды, менә болай тырпайды. Күзләре зурайды. Әлхәмдүлилләһ, ул аңа зур адым булды намазга басырга. Но кызганыч, кеше ахирәтне белми. Менә без ни өчен ахирәт дәресләрен турында сөйләшәбез? Кеше белми ахирәтне. Кеше шул хәтлек ахирәтне ерак дип карый. До такой степени дөнья, материализм, атеизм безнең халыкның канына сеңгән, страшно сеңгән. Әле аны ничә буын чыгарырга кирәктер. Менә шуңа күрә без сөйләшәбез ахирәт турында. Э, биш сәбәп. Ни өчен ахирәт дөньядан өстен? Ахирәтнең ләззәтләре дөнья ләззәтләреннән өстен. Беренчесе. Дөньяның ләззәтләре безне ничек кенә алдаса да, дөнья үзе дә кыска, аның ләззәтләре дә кыска. Дөнья үтә дә китә. Дөнья өч көнлек дигәннәр, шулаймы? Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, Ниса сүрәсе 77 нче аят. Кул матау дөнья калил ди. Әйт кешеләргә ди, дөньяның файдалана торган удовольствие, наслаждение ди, алар бик кечкенә ди, алар бик кыска ди. Вәл ахирату хайрун лиман иттака ди. Ә ахирәт ди, тәкъва булган бәндәләр өчен күпкә хәерлерәк ди. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм мисал китерде. Дөнья нигъмәте белән, ләззәте белән, ахирәт ләззәтенең. Һәм нәрсә диде? Валиллаһи мад дөнья Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, Аллаһ валлаһи, Аллаһ белән ант итеп әйтәм ди. Әгәр дә без ди ахирәтне чагыштырсак бу дөнья белән ди, если сравнить вечную жизнь с мирской жизнью ди. Ул нәрсә ди? Пәйгамбәрбез менә шулай бармагын күрсәтте. Менә бармагын. Һәм әйтте, шушы бармагыгызны диңгезгә тыгыгыз ди. Погрузите палец, опустите палец в море ди. Һәм вытащите ди. И посмотрите, сколько море палец с собой забрал ди. Сезнең бармагыгызга ияреп ди, диңгезнең күпме суы чыкты ди. Менә бу дөнья ди. Ә менә бу ахирәт ди. Бу дөнья ди. Менә без шушы бармакка ияреп чыккан тамчыларга кол булып яшибез. Без шушыңа алданабыз. Шушында Аллаһ Тәгалә безгә бирә дә ген, бирә бит, но бит аны сынап бирә. Без шуның шул байлыктан без баш тарта алмыйбыз. Без шул шул явызлыклардан, языклыклардан, азгынлыклардан баш тарта алмыйбыз. Кешеләр, кара, шушы бармакка ияреп чыккан суга алданып кеше җәһәннәм диңгездән мәхрүм итә үзен. Ул лишает себя вот этого океана, обольщаясь вот. Менә дурак бит инде. Бер караганда. Ну дурак инде. Ахмак бит инде. Килгән океанга, килгән диңгезгә, кемнең диңгез күргәне бар? Ну это же диңгез. Аның очы кырые юк. Һәм син аның диңгез кырында бер какой-то бер не то что микроб. И син шул микроб килдең дә диңгезгә бармагыңны тыктың да, ой, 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 бар әле моннан, бар әле. Монда диңгез, монда океан, монда, ә син утырасың. Вот бу без. Это про нас. Бу э, хадис Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнеке була. Шуңа күрә, субханалла, э, дөнья ул бер нәрсә дә түгел. Ул бик кечкенә. Менә бу беренчесе. Ягъни э, дөнья ул үтә дә китә. Тем более безнең дөнья. Ни өчен? Ә? Адәм ничә ел яшәде? 1000 ел. Адәм жил тысячи лет. Нух алейхиссалам 950 ел дәгъват кылды, аның стаж работы 950 ел. Ә галимнәр әйтәләр, ул 1000 ел яшәде, 1200 ел яшәде ди, тагын күбрәк. Анда, ну, күп инде ни э, фикерләр. Димәк, карагыз, элек 1000 ел яшәгәннәр. Ә бүген 90 яшькә тутыра алсаң, син долгожитель. Шулай бит инде? О, син долгожитель там, тегеләй болай. Әле кеше 1000 ел яшәгән. Ул 90 яшендә үлсә, ул берәрсенең әнисе әйтер инде, "Эй, сабый, үлдең инде" дип. Шулай бит инде. Сабый бит инде, мескен юношеский, не, 10 яшендә үлде кебек бит инде. 10 яшьтә түгел. 1000 ел яши кешеләр, уйлап карагыз. Причем алар, наверное, 300 ел яшендә үлгән кеше әйтәләрдер инде. Вот переходный возрастта үлде шул. Дөньяда күрә алмады 300 яшендә. Потому что кеше 1000 ел яши. Аның күршесе 1000 ел яшәгән. Ә моның мескен баласы 300 яшьтә үлгән. Менә ул бит бик кечкенә. Ә пәйгамбәребез нәрсә диде? Минем өммәтемнең гомере 60 белән 70 арасында булыр диде. 70-тән бик әзләр генә алга таба китерләр диде. Карагыз, без нинди кыска дөньяда яшибез, кечкенә. И без шуңа алданабыз теге бармакка карап, дип теге. Теге тамчыны эзли-эзли. Менә шуңа күрә бу беренчесе. Икенчесе. Әгәр дә без хәзер карадык количество дип әйтик инде, димме? Әйдә күчтек качествога. Икенчесе. Әгәр дә дөньядагы ләззәтләрне алсак, менә анда киткән бит инде хатын-кыз, э, балалар, алтын, көмеш, э, анда өйләр кертергә була әле, тегесен, бысын, э, современный ниләр, яңа уйлап чыгарылган ләззәтләр, име? Әгәр дә без чагыштырсак аларны җәннәттәге ни белән, аны чагыштырып. Шуңа күрә җәннәттә дә киемнәр бар. Менә кемдер монда бу дөньяда киемгә алдана. Шапомания. Все, аңа кирәк кирәкми, но ул барыбер ала. Теге, а что ты вот, вот это не носишь? А я же купил это не носить, а просто купить дип теге. Бар бит инде э, анекдот кебек теге. Әйе, а я же не носить купил, я же просто купить купила. Шуңа күрә кеше кеше шушы дөньядагы чүпрәккә алдана. Җәннәттә аерым дәрес киемнәр турында булачак. Анда гардероб, җәннәт гардеробы булачак, әйе. Шуңа күрә от лучших дизайнеров райских. Әйе. Шуңа күрә җәннәт киемнәре була. Бу дөньяда кеше нәрсәгә алдана? Ризыкка алдана. Тәмле ризык, туя алмый. Күзе туя, э, ничек әле? Ә, үзе туйды, күзе туймый. Әйе, врачлар әйтәләр, үләсең, ашама ди. Ашыйм барыбер, үлсәм үләм. Кеше ашап үлә. Бабайлар ачка үлгән, ха кеше ашап үлә. Просто чревоугодие. Страшный. Страшный. Кеше э, безнең э, элек әби бабай базда э, тозлы ит ниткәннәр, шулаймы? Миңа ошаган бар, вообще тәмсез инде ул. Әйе, альхамдулилла, без андан соң безгә холодильниклар, морозильниклар килде. Безнең әтиләргә инде әйтик, шулай бит? Әби бабайларның тозлы ит булган. А морозильник хәзер даже мәктәптә замороженный ит ярамый. Охлажденный булырга тиеш. Понимаете? Это вот скоро, наверное, горячее мясо должно было быть. Әле суйганнар, әле суынмаган да. Парное мясо. Әйе. То есть вот, беләсеңме, кеше, кеше шоша. Кеше шоша, просто, ну, с ума сходит. Шулай бит инде, ризык белән, ни белән. Җәннәттә ризыклар була. Но җәннәт ризыкларын невозможно сравнить дөньяда. То есть кием, пожалуйста, җәннәттә киемнәр була. Ризык, пожалуйста, хотя җәннәттә буламы ни необходимость в еде? Юк. Җәннәттә кеше ач, тамак ачамы? Юк. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи нәрсә диде? Кәүсәр елгасыннан бер эчкән, бүтән бер кайчан да ачлык һәм сусауның нәрсә икәнен белмәячәк. Все, он никогда не познает, что такое голод и что такое жажда. Все, ул может вообще эчмәскә, ашамаска, но җәннәттә как наслаждение, программа наслаждение буларак ризыклар булачак. И ул ризыкларны невозможно сравнить бу дөньядагы ризыклар белән. Җәннәттә эчемлекләр, мәсәлән, бу дөньяда бар, ну, одно из земных наслаждений это напитки. Разные виды напиток, напитков, шулай бит? Җәннәттә булмыймы? Була. Нинди генә напитоклар юк, кайберләре Коръән аятларында килә. Шулай бит инде. Мәсәлән, бу дөньяда кеше квартир бизи, йорт бизи, матур булсын ди. Җәннәттә йортлар буламы? Була. Була. Вот эти мебель, убранство җәннәттә буламы? Була. Ләкин аны невозможно сравнить бу дөньядагы белән. Менә шуңа күрә җәннәтнең менә бу нигъмәтләр җәннәттә дә бар, ләкин алар башка уровень, алар башка төрле була. Һәм аларны бу дөньяда, бу дөнья белән чагыштырып булмый. Это несравнимо. Это абсолютно другой уровень, это другое измерение дип әйтик инде. Һәм менә моңа мисал буларак Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәлләм әйтте. Бухари Муслимда килә, Абу Хурайра радиаллаһу анху тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәлләм әйткән: "Маудиу саутин фил җәннә" ди. Җәннәттә ди, камчы бар бит, камчы, хлыст. Менә шул камчы яткан урынның, ди, камчының астында җир бар бит. Менә шул җәннәттә камчы астындагы клочок земли ди, хайрун мимма талаат алейхи шамс ау тагруб ди. Лучше ди, чем то, над чем восходит солнце по утрам ди. Җир өстеннән кояш күтәреләме? Менә бу бөтен җиргә карый, җәннәтнең камчы астындагы җире кыйммәтлерәк һәм хәерлерәк. Шуңа күрә бу дөньяда туфрак, ә җәннәттә башка. Менә камчы асты, то, что находится под хлыстом, ди, вот это расстояние земли, ди, лучше, ди, чем то, над чем восходит солнце над горизонтом, ди. Шуңа күрә бу дөньяны чагыштырып булмый. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Иртәнге ике рикагать диде. Кояш күтәрелгән бөтен дөньядан һәм дөньяда булган бөтен нигъмәттән хәерлерәк диде. Шуңа күрә бу дөньяның кыйммәте юк теге дөнья белән чагыштырганда. Шулай ук Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Ук белән, не, ук түгел, җәя, җәя, лук, стрела түгел, лук. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Менә шушы берәүнең ди җәясе, то есть место с величиной в лук одного из вас ди, ул ди хайрун ди, ул ди хәерлерәк ди, кояш күтәрелгән бу дөньядан ди. Һәм дөньяда булган бөтен нәрсәдән. Шуңа күрә нинең уровень җәннәттәге нигъмәтләрнең, җәннәттәге удовольствиеләрнең, наслаждениеләрнең чагыштырып булмый бу дөнья белән. Һәм бер генә мисал җәннәттәге хатын-кыз. Теге аятта беренче хатын-кыз килә бит. Бернәрсә эшләп булмый. Әнәс радиаллаһу анху тапшыра. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәлләм әйтә: "Вәләү анна имраатан мин нисаи әһлил җанна итталаат иләл арди" Әгәр ди җәннәт әһелләренең бер хатыны ди. Җәннәттәге бер хатын-кыз ди. Ул итталаат иләл арди йөзен бу җиргә ачса ди, если она откроет лицо, лик этой земле ди, менә без яшәгән җир шарына ди, ла адаат ма ни ди, ла адаат ма бәйнәһума ди, менә ди шушы җирдә булган бөтен пространство ди, аның йөзендәге нур белән күмеләчәк ди. То есть аның йөзендәге нурны ни белән кояш белән кояш та әле ул бер генә урынга төшә. Шулай менә безгә төшми уже кояш. Караңгы төште. Кояш нуры гына булмый, ул тагын да нурлырак булачак. Кояштан да нурлырак булачак. Вәлә мәләәт мә бәйнәһума рихан ди. Һәм җәннәттә булган бөтен җир өсте ди, ул хатыннан килгән хуш ис белән тулыр ди. То есть аромат этой женщины, аромат ди, наполнит все пространство на этой земле ди. Вәлә насифуха аля рәсиха ди. Һәм аның башындагы кечкенә генә косынкасы ди. Косынка яулык түгел. Косынка ди, кечкенә генә косынка ди. Хайрун минәд дөнья ва ма фиха ди. Ул косынканың бәясе ди. Бу дөнья һәм дөньяда булган бөтен әйбердән яхшырак ди. То есть, әгәр дә На чашу весов куйсаң, бер якка дөньяны һәм дөньядагы бөтен матурлык, бөтен нигъмәт, бөтен ләззәтне куйсаң, икенче ягына шул җәннәт хатынының башындагы, позвольте, пожалуйста, косынку вашу, да? Алып куйсаң, косынканың бәясе, кыйммәте, матурлыгы бөтен дөньядан өстенрәк киләчәк. Әле аның гардеробта ничә косынка бардыр, ансын дальше сөйләшәбез, иншалла. Шуңа күрә невозможно башка сыйдырырга. Просто Аллаһ Тәгалә безгә примерно әзрәк направление биреп, юнәлеш биреп, вот дальше үзегез представляете, но аны невозможно представить җәннәтне. Аны акылга башка сыйдырып булмый һәм ул мисалны китерергә була бөтен әйбердә дә. Киемдә дә, ризыкта да. Мәсәлән, без сезнең белән әле аерым дәрес булачак ризыклар турында. Мәсәлән, Коръәндә килә бит инде, анда җәннәттә бар банан, мәсәлән, гранат бар, виноград бар. Это просто название. Нельзя представить, что син утырасың да и виноград ашап утырасың. Тешләрен кая куйым микән? И сиңа анда салфетка алып киләләр. Юк, ул алай түгел. Или, мәсәлән, агачлар бар, юл агачларының ниләре бар, нәрсәле, җимешләре бар. Юк, ул бу дөньядагы кебек түгел. Менә шуңа күрә ул аның исеме генә. Бу икенче сәбәп булды, име? Икенчесе. Ни өчен дөнья белән ахирәтне чагыштырып булмый? Өченчесе. Бу дөньяда нинди генә нигъмәтне алсаң да, аның бар другая сторона медали. Шулаймы? Есть другая сторона. Вот любое наслаждение, любое земное удовольствие имеет свою другую, свою цену, да. Аның үзенең бар. Һәр, һәр рәхәтнең артында михнәт тора. Ой, дөнья шулай. Менә тәмле синең ниең, матрасың, юрганың, синең мендәрең йомшак булсын өчен нишләргә кирәк? Менә көне буе постельдә яткан кешегә йомшакмы? Туеп бетәсең постельдә. Менә бер чирләп ятсаң бер-ике көн, мендәреңне дә күрәсең килми, юрганыңны да күрәсең килми, чыгып бакча казыйсы килә, берәрсе эшлисе килә. Әмма бу дөнья. Шуңа күрә кайчан ятак не йомшак, кайчан син орып кайтасың. Шулай бит? Михнәт күреп кайтасың. Ләкин һәр нәрсәнең үз ние бар. Мәсәлән, матур йортта яшисең килсә, надо пахать. Шулай бит инде, эшләргә туры килә. И һәрбер дөньяның ләззәте артыннан да килә ни? Теге наркоман беренче ала нине дозаны, аннан ломка башлана, шулаймы? Вот шуның кебек. Нинди генә ләззәтне алсаң да, мәсәлән, туйганчы ашыйсың да, төне буе йоклый алмыйсың аннан, сулый алмыйсың, потому что охрадың. Шулай бит? Мизин бирегез әле миңа. Миңа тегесен бирегез әле. Шулай бит инде. Бу минусмы ашауның? А? Минус. Ну, хадистә әйтелгән, мин дә әйтәм. Минусмы ашаганнан соң туалетка бару? Минус, конечно, минус. Ә җәннәттә юк туалетка бару. То есть справление, ничек була инде, элементарных своих природных нужд туалетка барып, җәннәттә юк. Ну, инде гафу итегез, ни по маленькому, ни по большому. Юк җәннәттә. Андый такого нет, не будет. Просто люди забудут, что это где-то там было. Ни? Аллаһ Тәгалә безне нитәчәк. Переустановка Windows була да, все, без аны онытачакбыз. Мы об этом даже не будем знать, что есть такое вот. Но это же минус. Но Аллаһның хикмәте шундый. Вот, чтобы син әллә кем булып китмәскә, ты должен понимать, синең эчең тулы нәрсә. Вот шуңа күрә, ләкин җәннәттә этой стороны не будет. Мәсәлән, ну, скажем, даже пусть это запретное, но это наслаждение для кого-то. Вино, спиртное. Кемдер эчә дә шуның белән, ну, кайфовать итә. Шулаймы? Ләкин икенче көн иртән нәрсә эшли? Баш авырта. Шулай бит инде. Первое, бавырына бирәме? Печеньга бирә, тегесенә бирә, сәламәтлеген бетерә. То есть это другая сторона этих удовольствий, михнәтләре. Шулай бит инде. Шуңа күрә нәрсә? То есть җәннәттә вино бармы? Бар. Ләкин Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Они будут пить вино, но они не будут пьянеть. И не, нидә бит инде, моя, нидә, Вакыйга сүрәсендә. И голова у них от этого не будет болеть. Ди. То есть җәннәттә баш авыртмаячак. Һәм ул аны эчә дә ләззәт алачак аннан. Ризык керде, чабырга кирәкми каядыр, эч авыртмый, эч тулды, уф, нигә ашадым мин. Җәннәттә андай бер юк. Рәхәтләнеп күпме кирәк ашый. Вино эчә, ләкин башы авыртмый, исермей. исерми, нәрсә сөйләгәнен белми, юк андай бер юк. Шулай бит инде. Шуңа күрә җәннәттә ул әйбер бар. Саффат сүрәсендә дә бар ул, 47 нче аят, кстати, менә. Шуңа күрә, мәсәлән, бар сөт, ну ул ачымый. Без әйттек бит инде, аны әле болай, ул шулай бит, сөт бар, елгалар турында әйттек, җәннәт елгалары. Аның суы бозылмый, сөте ачымый. Менә шуңа күрә аның вот этой другой стороны негативной юк җәннәт нигъмәтләрендә. Анда все только бер яклы гына. Ә бу дөньяда бөтенесенең теге ягы бар. Шулай бит, в колуарах. Не на сцене, может быть, но там. Ну, ул ни. Хәтта, мәсәлән, даже ир белән хатын арасында, например. Мәсәлән, хатын-кыз булган икән, Аллаһ Тәгалә әйтә бит, «Ва әзваҗу мутаххара» ди. То есть очищенные, чистые супруги ди. Кешенең хатыны чип-чиста булачак. Мәсәлән, аның бер кайчан да месячный булмый. Юк, анда юк анда әйбер. Мәсәлән, ул кемгәдер ни китерергә мөмкин? Нәрсә әле? Ну, дискомфорт дөньяда китерергә мөмкин. Шулай бит, мәсәлән, хатын әйтә, извини, братна, братна, все, иди, намаз укы. Әйе. То есть, менә мәсәлән, ә җәннәттә андай бер юк. Юк анда андай бер. Ул туктатмый кешене. Или, например, даже то, что кемгәдер тоже булырга мөмкин, балага узу буламы? Юк, мәсәлән, почему-то кемгәдер это не тә, мәсәлән, аның уже 7 баласы йөгереп йөри, 8 баласы, тагын балага узсын. То есть ул уже ни өчен, мәсәлән, мөселманнар күп сорау бирәләр, предохраняться итү турында. То есть ул тоже нәрсәне бирә? Какой-то бер вот дөньяви ләззәтләрнең теге ягын бирә ул, күрсәтә, что есть вот ул ягы да әле. Вот шуның кебек как бы. Менә или мәсәлән хатын-кыз балага узып бала таба, теге әбиләр әйтәләр бит, вот сезгә рәхәте, безгә михнәте ди. Вот шуның кебек бит инде. Ә дөнья, ә җәннәттә андай бер. Җәннәттә вообще беременность юк. Җәннәттә вообще балага узу юк. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән бер хатын сорады, я Расулаллаһ, ә менә мин җәннәттә бала табаммы? Юк, тапмыйсың. Ә табасым килсә? Вот, вот ей она захотела, понимаете? Җәннәттә, хотя там никто не захочет җәннәт. Анда башка әйберләр булачак. Әйе. Ну, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм инде әйтте, ну, хатын-кызлар белән бесполезно спорить, шулай бит инде. Ну, ярар, теләсәң табасың ди. Әйе, ну, телә, нәрсә телисең, шулай була бит инде, әйе. Но җәннәттә, мәсәлән, улай бер булмый, шулай бит инде. Менә шуңа күрә даже менә, мәсәлән, без сөйләшәбез. Иногда вот сөйләшү удовольствиеме? А? Әйе, без общаемся, ул удовольствиеме? Но иногда без во время разговоров можем поранить друг друга, шулаймы? Иногда без можем кирәкмәгән сүз әйтеп үпкәләтергә можем. Ә җәннәттә андый бер юк. Юк, җәннәттә кеше бер-берсен үпкәләтә торган андый сүзләр юк. Җәннәттә юк, просто алар все лексиконнан стираются. Һәм бу кайчан була? Без сезнең белән әйттек, кыямәт дәресләрендә кем кем дәрескә йөрде, ул белә инде. Әйе. Сират күпереннән чыгыр алдыннан иктисас дигән әйбер була, взаимное возмездие. То есть кем кемне үпкәләткән, кем кемне рәнҗеткән булса, намазларын бирә, уразаларын бирә, кемдер җәһәннәмгә кереп китә, берәй-берсе калмагач, хаҗын бирә, садакасын бирә дә, но икесе дә җәннәткә керә икән, никаких обид не останется. Бер нәрсә калмый арада. Шуңа күрә җәннәттә бер-береңне үпкәләтү, бер-береңә авыр сүз әйтү, бер-береңә кирәкмәгән сүз әйтү, ой, ник әйттем мин, андый әйберләр булмый. Все, вот, все идеально, все совершенно булачак. Менә бу җәннәтнең шулай ук сыйфаты. Моның турында бик күп аятлар бар, ләкин вакытыбыз юк. Алга таба киттек. Шулай ук Җәннәтнең дөньядагы нигъмәтләр алар бетә. Кыска гына түгел, алар менә баралар и китә. Алар бетә. Ә җәннәттә все, что ты җәннәттә найдешь, оно все вечно. Анда бер нәрсә искерми, анда бер нәрсә тузмый, анда бер нигъмәт тә бетми. Мәсәлән, гомер нигъмәтме? Нигъмәт, но ул бетәме? Юк. Юк, бу дөньяда. Кеше үлә. Үлмәгән бер кеше дә юк. Шуңа күрә бу нигъмәт, да, может быть, жизнь это удовольствие, это, это, это благо, но ул китә, кеше барыбер үлә. Мәсәлән, яшьлек ул нигъмәтме? Нигъмәт, ләкин ул тиз үтә. Ул үтә дә китә яшьлек. Все, кеше яшьлеген бетерә. Шулай, сәламәтлек ул нигъмәтме? Нигъмәт, ләкин сәламәтлек бетә. Шулай бит? Ул үтә дә китә. Нигъмәт хәзер юк. Байлык ул бүген бар, иртәгә юк. Шулай бит? Дәрәҗә, о, бүген син фәлән фәлән, үз бөтен кеше шакып керә. Иртә төрмәдә утырасың. Взятка белән. Үттеме? Даже сизми дә калды. Үтте дә, а, кичә мин бит әле фәлән фәләнович идем бу. Все бетте, бүген ул уже ни, анда төрмәдә утыра, камерада. Макарон ыргыталар аңа. Все бетте. Менә дөньяда нәрсә генә булса да, ул үтә дә китә. Ә җәннәттә бөтен әйбер мәңге. Бөтен әйбер мәңге. Шуңа күрә менә бу прекрасный аят безне җиргә төшерә торган, который нас приземляет. Аллаһ Тәгалә әйткән: "Ма индакум янфат ва ма индаллахи бак". Все, что у вас иссякнет, ди. Сездә булган бетәчәк, ди. Сездә булган, нәрсә бар бездә? Давайте саныйк. Гомер. Гомерең китәчәк, үләчәксең. Яшьлегең бармы? А, машалла, яшьлегең бетәчәк. Ә бүген син матур чибәрме? Иртәгә матурлыгың, чибәрлегең бетәчәк. Бүген син сау сәламәтме? Иртәгә сәламәтлегең бетәчәк. Бүген син баймы? Иртәгә бетәчәк байлыгың. Бүген син дәрәҗәдәме? Иртәгә дәрәҗәң бетәчәк. Машинаң бар, тузачак. Бысы бар, юк бетәчәк. Бысы бар, юк. Быс... Вама индакум янфат. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Все, что у вас иссякнет, ди. Бүген шатланасың 13 айфонга, иртәгә 14 була, аннан 15, аннан 16. Все, бетте. Все, ул уже сиңа китерми андый наслаждение кичә. Все, что у вас иссякнет, ди. Ва ма индаллахи бак, а то, что у Аллаха вечно, ди. Аллаһта булган мәңгелек. Шуңа күрә власть китә, тегесе бетә, бер нәрсә калмый. Акыл китә, гыйлем онытыла. О, галим булып йөрдең, бүген 80-ең тулды, мәсәлән, бер бөтен әйбереңне оныттың. Саташып йөрисең, әкият сөйләп, бөтен кеше кача синнән. Ә кичә синнән дип утыралар. Бетте, бөтен әйберне югалтасың. Ә җәннәттә бөтен әйбер мәңге. Ва ма индаллахи бак. То, что у Аллаха останется, ди. Бакый. Шуңа күрә бу э, бу нәрсә менә ахирәтнең җәннәттән булган, ә, нинең дөньядан булган өстенлеге. Аннары соң бик хикмәтле аят Кәһф сүрәсе 45-46 аятлар. Бик хикмәтле аятлар, машалла. Чөнки э, менә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Э, мисал итеп китерегез ди. Э, гарәпчәсен китереп тормыйм, вакыт калмады. Э, сез син аларга ди, мисал итеп китер бу дөньяны ди. Вот покажи им пример этой дунья ди, этой мирской жизни ди. Нәрсә ул ди? Ул ди күктән төшкән су ди. Нәрсә ул? Яңгыр. Яңгыр төшеп ди, үләннәр белән буталды ди. То есть үләннәр чыкты. О, карагыз, матур, чәчәк атты, тегесе, бусы, да? Печәннәр үсте, агачлар үсте, но приходит день, агачлар саргая. Шулаймы картая? Үләннәр китә, чәчәкләр, о, матур иде, нишли? Шиңә. Көннәрдән бер көнне кибә. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Менә ди җил аларны туздырып йөртә. Это мусор. Карагыз, мусорга әйләнде. Әле кичә все стояли, ул удивлялись. Шулай бит инде, восхищались. Кичәге матурлык, бүген ул мусор. Аны себерәләр болай итеп, дворниклар. Шулаймы? Все, бетте. Менә дөнья ди, ул шушы ди. Ул бүген килде, матур, во, китте, иртәгә бөтенләй бер бетә. Иртәгә бөтен әйбер бетә. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, "Әл-мәлу вәл-банун зинатул хаяти дунья" ди. Сезнең ди тапкан мал-мөлкәтләрегез, ваше имущество и ваши дети ди, это украшение мирской жизни ди. Дөньяда, конечно, без шатланабыз, куанабыз ди. Вәл бақияту салихат хайрун инда раббика thawабан ва хайрун амала ди. Ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә, нетленные блага ди. Бетми торган нигъмәтләр ди. Кала торган нигъмәтләр ди. Раббыгыз каршында алар хәерлерәк ди, аларның савабы күбрәк ди һәм алар ди шуларга лучше өметләнергә ди. Лучше на них возлагать надежды ди. Менә Аллаһ Тәгалә шундый мисал китерә. Бу дүртенчесе булды. Димәк, дөньяда булган бөтенесе бетә, ахирәттә булган мәңгелек. Һәм соңгысы менә э, кеше шушы каршында булган дөньяга алдана, Шушы каршында булган дөньяга алдана, ахирәтне оныта. Шулаймы? Һәм үз өстенә нәрсә ала? Зур газап ала. Дөньяны да бәрәкәтен югалта һәм ахирәттә дә зур газап ала. Шуңа күрә менә бу бишенче сәбәп Аллаһ Тәгалә әйтә, һәрберегез үлемнең нәрсә икәнен татыячак ди. Һәм кыямәт көнендә ди һәрберегез тиешен алачак ди. То есть каждый получит то, чего он э, заслужил сполна ди. Менә шуңа күрә кызганыч дөньяга алданып без ахирәтне югалтабыз. Дөньяның да бетә нигъмәте. Бетте, бәрәкәт юк. Гөнаһка чумып кем бәхетле була инде? Һәм ахирәттә дә зур газапларга үзебезне дучар итәбез. Менә бу җәннәтнең булды кайбер нәрсәләре. Киләсе безнең дәреснең темасы җәннәт әһелләренең ризыклары, ризык ашый торган ризыклары, иншалла. Субханакаллахумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.